Xayrlı kün, hürmetli milletvekillerimiz. Işraшу урыны Казан деген тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең белән Гөлнар Шәйхи. Бүген бездә кунакта Татарстан Республикасының Уралдагы даими вәкиле урынбасары, Урал татарлары конгрессы рәисе урынбасары, инде бик күпләребезгә яхшы таныш милләтпәрвәр милләттәшебез Фәвия Әхтәм кызы Сафиуллина. Хәерле көн, Фәвия ханым. Исән-сау килеп җиттегезме? Аллага шөкер, исәнмесез. Сез дип сөйләшү синең белән ничектер җитди сөйләшүгә кереп китәбезме? Әйдә син дип сөйләшик әле, чөнки без бер-беребезне күптән беләбез, без якташлар. Әгәр дә менә берничә дистә елны артка алып ташып, синең Екатеринбург өлкәсенә барып чыккан вакытларны искә алсак, менә син Орша кызы ничек Екатеринбургка барып чыктың? Әйдә бүген сөйләшүне шуннан башлап китик әле. Язмыш тулкыннары. Шулай дип, мин Казанның финанс-икътисади институтын тәмамладым. Казанда инде эшкә урнашып, рәхәтләнеп, инде Казанымны яратып кына йөргән вакытта кисәк кенә Уралдан бер егет килеп төште дә алып китте дә барды. Аны мин сизми дә калдым, менә язмыш дигән әйбер шушыдыр инде. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте шул вакытка туры килгән булса кирәк инде. Менә 38 ел инде бергә торабыз. Аллага шөкер. Уралда мин хәзер үз кеше. Әйе, Уралда хәзер син үз кеше икәнен менә бездә каршы килелмәс синең бу әйткән сүзеңгә, чөнки әле минем тагын шуны әйтәсем килә. Син менә андагы татарларга Казан белән араны тоташтырып торучы күпер дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки Казан каласының капкасында теге ныклап итеп, киң итеп ачып синап килдең Урал татарларын Казанга дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Менә син бу сүзләр белән килешер идеңме? Килешмичә хәлем юк. Мин бит инде татар булып туганмын. Татар булып уйлыйм, татар булып яшим. Әле менә 80нче еллардан да күчеп киткәч тә бик нык туган җирне сагыну бар иде инде. Туган телне сагыну. Ул вакытта бит инде ике татар урамда очрашса, үзара русча сөйләшәләр. Татарча күренәсе килми кешеләрнең инде ничектер. Шул хәтле сагынайым туган телне. Беләсезме, бер качандар 85-86 еллар булды микән, Мәскәүдән тапшырудан татарча спектакль бара. Һәм анда сурдоперевод ясалар, рус телендә тәрҗемәсе бара. Безнең татар телен басып русча сөйләшәләр. Мин колагымны телевизорга куеп йотам татар телен. Шуннан инде 93нче елда Аллаһ Тәгалә мине телевидениегә эшкә китерде. Үзем шунда баш бухгалтер булып эшләгән җирдән кисәк кенә башыбызга килеп төште дә, әйдә татар тапшыруларын ясап карыйк әле дидек тә. Уралда телевидениедә беренче татар тапшыруларын ясый башладык. Һәм менә шуннан китте инде. Мин белмәгән никадәр татар бар икәнен белдек. Хатлар килә башлады, сораулар килә башлады. Урал төбәгендә татарлар бик күп икән. Шулай танышып киттек, дуслашып киттек. Аннан соң инде мин татарның активистлары белән, алар 89нчы еллардан башлап безнең өлкәдә татарны күтәреп йөргән бик зур активистларыбыз, ул вакытта бит милли аңның үскән чоры, алар белән танышып киттем. Һәм менә 99нчы елларда инде әкертенләп үзем дә тулысынча иҗтимагый тормышка кирип киттем диясе килә. Мөхтәрият төзедек 97нче елларда. Аннан соң инде телевидение эше башка җирләргә күчте, безнең анда башка кешеләргә күчте. Мин үзем инде гәзит чыгара башладым 2002нче елдан бирле. Ул гәзит әлегә кадәр чыга, Саф Чишмә исемле. Гомумән татар тормышы ул үзенә күрә бер аерым тормыш. Әгәр дә син чын татар икән, син татар тормышыннан башка яши алмыйсың. Шуңа күрә минем менә Арчада, Тукай җирлегендә тууым, туган телемне яратуым һәм минем укытучым, татар теле укытучым Венера апаның ничек итеп безгә телнең тәмен сеңдерүе мәктәптә калган вакытта ул һәм дигән сүзләрне матур итеп, һәм дип әйттермидер, һәм дип әйтегез, матур итеп әйтегез, татар теле матур бит ул дип шулай өйрәтәдер. Һәм менә мине шушы татар телене камил белүем мине Азатлык радиосына китерде. Һәм инде бу тагын да безнең бөтен дөньяда сивилеп яшәгән милләттәшләребез белән таныштырды. Шулай итеп мин Казанга килдем. Казанда күрдем безнең милләттәшләребез ничек итеп татарны күтәрергә, конгресс эшләре белән шөгыльләнеп киттек бит инде. Һәм чынлап та Уралдагы татарларны монда Казанга тарта башладым. Гомумән алган вакытта бу безнең менә без шундый чор кешеләре, тарихи чор бу. Һәм гомумән алган вакытта Бу милләтнең күтәрелеш чоры, шулай бит Фәвия. Бу бик тарихи чор. Беләсезме, ул кашанда миңа калса милли тормыш ул дулкын. Кай вакытта төшеп китә, кай вакытта күтәрелеп китә, кай вакытта төшеп китә, ул бит гомер буена шулай барган. Гомер буена безнең милләтебез шулай сакланып калган. Кайдадыр кысканнар, кайдадыр басканнар, кайдадыр тагын күтәрелгәнбез. Һәм менә безнең чорыбыз, һәм менә шушы тарихи чорга туры килгәнне мин бик нык горурланам.
Фәвия, менә син хәзер инде безнең өлкә дип сөйлисең, ул хәзер сезнең өлкә бит, ул сиңа шундый якын сүз дә юк. Менә бүгенге көндә сезнең өлкәдә күпме татар яши? Рәсми мәгълүматлар буенча 2010 елдагысын әйтәм инде мин. 143,803 татар иде. Гомумән алган вакытта бу дөрес сан түгел. Ул сан күпкә күбрәк. Ни өчен дигәндә, менә 2010 елда сан алу вакытында кешенең милләтен сорамадылар. Без инде анда зур мәгълүмати эш алып барып, әйтегез, сорамаса да әйтегез, үзегезне татар дип әйтегез. Аңлы татарлар әйткән фикердән генә язылган сүз бу. Татар дигән ул вакытта милләтләрне шайтып бүлү юк иде бит инде, шундый чорга җиткән идек. Миңа калса безнең өлкәдә инде безнең элеккеге титан, сәяси титан дип әйтеп, Россель Эдуард Эргатович безнең әйтә торган иде. Безнең өлкәдә һәрбер кешене мәгълүмат сыйпап карасаң, артында татар күренеп тора аның дип. Чынлап без татар җире, Урал төбәге ул татар җире дип авыз тутырып әйтәсем килә. Татарлар бездә бик күп алар. Рәсми мәгълүмат бу рәсми мәгълүмат инде. Менә татар авылларда шактыйдыр, Фәвия. 42 татар авылы бар. Син аяк басмаганы бармы шуның? Юк, без 98 елдан башлап, мин шушы татар тормышына ныклап кирип киткәннән соң, без беләсезме ничек итеп татарларны барладык. Минем ирем дә милли җанлы кеше. Үзебезнең машинага утыра идек тә, белмәгән, күрмәгән өлкә буйлап чыгып киттек. Любой шәһәргә килеп төшәбез. Иң беренче киләбез мәдәният йортына. Киләбез дә, сездә татар коллективлары бармы дип сорыйбыз. Кайсы бер җирдә бар, кайсы бер җирдә юк. Юк булса, сорыйбыз, мәчет бармы? Кайсы бер җирдә бар, кайсы бер җирдә юк. Юк дисә, менә кемдә булса Коръән укый беләме, кем шулай итеп татарларны эзләп табабыз. Алар белән сөйләшәбез. Шулай итеп, менә без татарларны барладык. Шул вакытта менә йөреп, миңа инде бик кирәк иде бу телевидение өчен, ул вакытта телевидение эшләдем бит инде. Һәм безнең өлкәдә менә 52 төбәктә татарлар 50%-тан артык яшиләр. Башкаларында бер булса татар яши. Без аларның һәммәсен барладык. Без алар белән сөйләштек, без алар белән Элемтәдә. Без иң ерак төбәк Ивдель, Североуральскадан башлап, иң көнчыгыш төбәкләр анда Камышлов, Тавда тирәсеннән, Сибир якларыннан, анда безнең татар авыллары, Юрта дигән, Утрау дигән авыллар бар. Һәм көн батышка, көн якка таба менә бөтен җирдә татарларның иң актив кешеләрен туплап, шулай итеп бергәләшеп эшлибез. Фәвия, менә инде хәзер шактый вакыт узган, син милли тормыш белән кайнап яши башлаганыңа һәм зур гына проектларны син татар тамашачысына, андагыларга да түгел, гомумән Россия күләмендә җәелдер алдың. Урал сандугачыгыз нәкъ менә шундыйларның берсе. Менә бу шушы Урал сандугачының туын искә алып китсәң. Урал сандугачының туы кызганычка каршы бик фаҗигале хәл белән бәйле. Безнең бик акыллы, бик зирәк, бик уңган, бик матур, бик талантлы җырчыбыз бар иде, Резидә Яруллина. Ул 2003 елда һәлак булды, автокатастрофага эләгеп. Һәм инде менә без аның истәлегенә дип 1 ел үткәч 2004 елда шушы фестивальне оештырдык. Резидә дип атарга уйлаган идек ул фестивальне. Аннан соң ул киңрәк җәелеп киткәннән соң Урал сандугачы булсын, Резидәгә багышланган, аның 35 яшьтән өлкәнрәкләргә Резидәгә дип багышланган Резидә номинациясын булдырдык. Һәм менә ул Резидәнең эшенең дәвамы булды ул. Ничектер шулай күтәрелеп китте. Без барыбыз да Резидәнең дуслары, аның белмәгән кешесе юк иде. Һәм без менә шушы проектны барыбыз да күтәрелеп бергә эшләдек. Чынлап та ул безнең бик хәзер бөтен төбәкләргә таралган. Быел гына безнең Россиянең 11 төбәгеннән килгән 120-дән артык кеше катнашты вокальный фестивальдә. Аннан соң гомумән алган вакытта бу төбәкләрдән килгән бөтенесе дә алар безнең татар моңы конкурсына сайлау туры үтәләр булып чыга. Һәм безнең Урал сандугачы татар моңы фестиваленә үзеннән бик күп талантлар бирде, лауреатлар бирде. Алар һичшиксез күп, һәм бу безнең эшебезнең нәтиҗәсе дип без горурланып әйтә алабыз. Һәм инде без икенче проектны да уйладык инде, безнең вокал, җыр бәйрәмнәре еш үтә. Татар гомумән җырларга ярата бит инде ул. Җыр бәйрәмнәрен яратабыз. Биюләр аксый, хореографлар юк. Андый талантлар кирәк дип без менә инде икенче тапкыр үткәрдек. Быел 3-нче мәртәбәсенә әзерләнәбез. Шомабас дигән төбәкара фестиваль, анда инде безнең 359-ар, 360-ар кеше катнаша. Анда инде без әлегә кадәр 1-нче елны Свердловский өлкә бюджетыннан грант тоткан идек. Икенче узган елны Татарстан Республикасыннан грант тоттык. Без Гран-прига
костюмнар тегәргә шактый гына сумма бүлеп бирәбез. Шуңа күрә Россиянең коллективлары бик кызыксынып киләләр. Һәм иң кызыгы шул, башка милләт кешеләре татар биюләрен алып килә. Бу безнең теге милләт-ара дуслыкны ныгытуга зур чара дип әйтәсе килә минем. Шуңа күрә мәдәният министрлыклары бу чарага бик теләп катнашалар. Гомумән алган вакытта менә министрлыклар белән, хөкүмәт белән тыгыз элемтәдә эшләргә өйрәндек. Алар безнең сүзгә колак салалар, алар безне таныйлар, алар безне беләләр. Гомумән алган вакытта менә безнең бу эшебезнең нәтиҗәсе, элек әгәр дә татар тормышы бара икән, энтузиастлар җилкәсендә генә менә шушы милли үзаң белән теләп, яратып, үзебезчә эшләп, чәйләр эчеп башлаган тормыш өчен бу бергәләшеп утырып түгәрәк студентында. Ә хәзер инде безнең зур чараларыбыз хөкүмәт карарлары буенча үткәрелә. Өлкә сабантуйларында да 25 мең кеше җыела безнең. Бу инде зур уңыш дип атарга кирәк. Менә без эшләгән елларның зур нәтиҗәсе инде бу. Шулай дип әйтәсе килә, һәм тагын әйтәсе килә, бу татарны тану. Әлбәттә, таныту татарны. Һәм инде Татарстан хөкүмәтенең дә монда өлеше бик зур. Менә соңгы елларда бит инде Василий Гаязович Шейхразиев бөтен Россия буйлап йөри. Хөкүмәт җитәкчеләре белән бөтен җирдә очраша. Аны кабул иткән вакытта без инде өлкә хөкүмәте белән ныгытып эшлибез. Һәм бик күп мәсьәләләрне чишәргә алар безгә бик ярдәм итәләр. Менә 16 февраль көндә без уздырдык бит инде татар стратегиясе үсешен төзү буенча тәкъдир итү дигән зур чараны үткәрдек. Урал төбәгенең бөтен татар активистларын җыйган идек. 1200 активистны җыю, үзегез беләсез. Бик зур эш. Бик зур эш һәм ул вакытта инде өлкә хөкүмәте безгә биниһая зур ярдәм күрсәтте. Шуңа күрә мин инде уйлыйм, менә бу безнең бергәләшеп эшләүебез ул үзенә күрә бер казаныш. Фәвия, менә шундай сорау бирәсем килә. Казандагы, Татарстандагы һәрбер эстрада җырчысы синең белән яхшы таныш. Чөнки алар иң беренче гастрольгә дип Урал ягына чыгып китәләр икән, сиңа барып төртеләләр. Синең ярдәмеңгә мохтаҗлар. Аларны син зотасын әйбит, кая татарлар яши һәм кая татарлар концерт ярата, аларны син юллап җибәрәсең. Менә үзегездә дә бит шактый шундый матур ансамбльләрегез бар. Сырдарья ансамбле үзегенә дә әйтәрә. Әрәкәй районындагы. Мин концертлар темасына аерым тукталып үтәсем килә. Мине артистлар яраталар, мин аларга концерт оештырганым өчен түгел. Фәвия булганың өчен. Бәлки. Мин бер кашанда теге халык җыя торган, акчалар түли торган концертлар оештырмыйм. Мин халыкка, татарның иң ерак төбәкләренә андый концертларны күрмәгән кешеләргә шушы артистларны алып барып күрсәтергә яратам. Алып барып күрсәтергә теге алар акча түләп түгел. Алар килеп күрсеннәр, әбиләр, пенсия акчаларын түләп түгел, килеп шушы артистларны күреп, җылап утырсыннар. Алар бит шундый сагыналар. Алар бит зур шәһәрләргә килә алмыйлар. Алар түләп килә алмыйлар. Шуңа күрә без инде менә бу хәйрия чыгышлар оештырабыз. Беренче елларда безнең бик әйбәт булышлар инде спонсорларыбыз, безнең милләтпәрвәр кешеләребез бар. Аллага шөкер, менә аларны бернигә карамастан, менә бу Урал сандугачына, фестивальләргә, безнең менә шушы хәйрия концертларына ярдәмнәренә ташламыйлар. Ә инде үзебезнең талантлы кешеләребезгә килгәндә, мин бик нык горурланам. Менә безнең Урал сандугачы фестиваленнән чыккан вокалистлар, алар Элиза Махиянова, Руслан Вакасов, алар хәзерге вакытта берсе эшли Урал дәүләт эстрада театрында бик көчле вокалист, солист булып эшли. Икенчесе аның Урал дәүләт халык хорында эшли. Аннан соң күбесе инде безнең ниләр булды инде, лауреатлар булган кешеләребез бар инде. Без алар белән концертлар оештырабыз. Әмма Сырдарья ансамбле ул инде аерым бер темага 60 еллык тарихы булган. Салават әфәнде Гобаев гомер алганда ул бит инде шундый искиткеч кеше, ул җитәкче, ул лидер, ул эшнең рәтен дә, тәмен дә белеп эшли торган милләттәшебез. Андый кешеләребез булганда, менә шундый талантлы кешеләребез булганда, мин татар милләте бетә дип сыкранучыларга ышанасым да килми, сыкранасым да килми, пессимист та буласым килми. Безнең атаклы, белдекле, булдыклы татарларыбыз күп. Шуңа күрә без бетмәячәкбез. Юк. Бу мөмкин түгел, без бетәргә мөмкин түгел. Без шундый халык, без бетмәйбез ул. Син үзендә бит җырларга яратасың. Булгалый әзрәк. Әйтегез, менә шул синең Казан егетләре белән бергәләп башкарган җырыңны карап китик әле.
Yarısıp aktı taşıp kara suları Şuldur indi yazının taşıp yarısıları Aktı bizning qor üstünde qalgan izler Aktı yılla bikev birge solgan izler Sinlenir ağışlarım Sin minim sağışlarım Sin minim şadlıq idin Yuvaltı tağışlarım Sin minim sağışlarım Yazılar kile, yazılar kite, sular ağa Aylar ağa, yıllar ağa, günler ağa Aylarının da, yıllarının da, sularının da Ağışından izler, qala izler qala Sin gımır Yuvaltı tağışlarım Sin minim sağışlarım Bizning bit инде Уралда татарлар күп дидек. Авылларыбыз күп дидек. Әміне туган телгә мөнәсәбәт ничек? Менә шушындый шауқым килеп чыкты бит инде укытуларны кысалар дигән, мәктәпләрдә дигәнме, безнең өлкәгә нәкъ бу тарафтан ул кагылмады диярлек. Безнең 89 елда безнең өлкәбездә 23 татар мәктәбе булган. 2010 елда ул 15-кә калган иде. 2016 елга ул вакыттагы Татарстанның Уралдагы даими вәкиле Ринат Садриев тырышлыгы белән без аны 20-гә җиткергән идек. Ул инде бүтән кешеләр белән очрашып, мәгариф идарәләре җитәкчеләре белән очрашып, аларны Казанга китертеп, Күкмарага алып барып күрсәтеп, мондагы балалар бакчаларын күрсәтеп, ул бик зур эш башкарды. Алар белән очрашуларны гомумән алганда ул шундый инициативный кеше иде инде. Һәм менә ул башкарган эш, ул чынлап та тагын без татар мәктәпләрен санын арттырдык. Ул мәктәп директорларына, ничек сез уялмыйсыз, баланың теленнән яздырырга. Ул бит сезнең кулыгызда. Законодательство сезгә андый мөмкинчелекне бирә, сез аны кулланмыйсыз. Нигә сез аны кулланмыйсыз? Уялта күтәргән әйбер бу, әйме? Әмма соңгы елларда 18-гә калды бу мәктәпләр. Ни өчен дигәндә оптимизация, балаларның саны кимү, авылларда саны кимү. Татар мәктәпләре дип әйтү дөрес булмас. Татар мәктәпләре рус телендә укыталар. Татар телендә укыталар инде. Рус телендә укыталар, укыту дәресләре, татар теле дәресләре бара. 1 сәгатьтән 3 сәгатькә кадәр атнасына. 1 сәгатькә кергән мәктәпләрне без 3 сәгатькә җиткерә алган идек. Менә бу ел тагын кайсы бер мәктәпләр 1 сәгатькә төшкән. Кызганча каршы монда аның бик күп сәбәпләре бар. Әмма Татарстанның Уралдагы даими вәкиллеге һәм иҗтимагый оешмалар җитәкчеләре бу эшне нык алып баралар. Гел авыллар белән, мәктәпләр белән элемтәне өзмибез. Шунысы аяныч билгеле. Татар телен гаиләдә саклау дигән әйбер кими. Авылларда, мәктәптә балалар үзара русча аралашалар хәзер. Элек татарча сөйләшәләр иде. Күңел сөенә иде. Хәзер нигәдер русча аралашалар. Әле бер көнне бер татар гаиләсе белән сөйләшәм. Ире дә, хатыны да татар, әтиәләре татар, авылдан булар. Аларның балалары мин горурланадыр, гел алар балаларын татарча үстерәләр, татарча шәһәр җирендә инде бу. Хәзер килгән идем, 3 яшьлек кызлары шәһәрдәтеп русча сөйләшеп йөри. Мәктәп нишле укыган дигәндә русча мәктәп. Садикка бирдегезме? Юк, әле бирмәдек ди. Мультфильмнар ди. Шулар бетерә инде балалар. Мультфильмнардан ди, русча сөйләшә башлады, без аңа ди татарча эндәшәбез ди, ул безгә ди русча җавап бирә ди. Аны ди, мәктәп өйдә татарча сөйләшәсезме? Сөйләшәбез өйдә татарча. Аннан гына тормый икән ул ди.
Менә шундый әйберләр бар. Менә хәзер бит шаян табы барлыкка килде, Алла бирсә, менә ул балаларга телне бәләкәйдән үзләштерү өчен ярдәме зур булыр дип өметләнәбез инде без. Шаян табыны әле миңа калса камилләштерергә кирәк әйберләре күптер инде аның. Мин әгәр дә укытучы булсам, я булмаса тел белгече булсам, бәлки киңәшләрен дә бирер идем. Бу темага мин бик артык әйтә алмыйм. Ни өчен дигәндә, мин темада түгел, белдекле түгел. Алдагы елларда Татарстан Республикасының Уралдагы даими вәкиле булган Ринат Рибатович Садриевның исемен әйбит, ул эшмәкәр дә кеше булды, әйбит, нык ярдәм иткән кеше ул. Аның менә мотор итеп төшергән клибы да бар. Әнисенә багышланган клип, Җәүле буран дигән җырга багышланган төшерелгән клибы ул. Ул клипны да без тамашачыга тәкъдим итсәк, бу урында урынлы булыр иде. Искиткеч, мин аны тәкъдим иткәнчә шушына әйтеп үтәсе килә. Ринат Рибатович гомумән алган вакытта бик хисле һәм бик ярдәмчел кеше. Ул чынлап та татар милләтен үстерүгә үзеннән бик зур өлеш кертте безнең өлкәбездә. Һәм шуны әйтәсе килә, аның гомумән теге тамырларына карата хөрмәте зур. Гомумән аның әнисенә, олыларга һәм безнең үткәнебезгә, татар нишләп киткән еракларга читкә сибелгән татар. Бу клипның да мәгънәсе шул. Читкә киткән татарларның язмышы. Җәүле буран, гомумән алган вакытта сүзләрен тыңлап карасагыз, әйме? Анда җәүле буран, кайтсам да буран, китсәм дә буран. Клипта менә шушы кайтсам да китсәм дә буранның мәгънәсе салынган. Инҗе кебек сизелгән читкә киткән татарлар эш эзләп, мәгънә эзләп, бәхет эзләп, кайчандыр чыгып киткән татарларның тилмереп яшәүләре, кайтырга теләүләре һәм кайдадыр читтә калулары. Фәвия, менә карадык, сибелгән татарлар дөнья буйлап сибелгән. Син дә шул сибелгән татарның бер баласы. Кире туган якларга әйләнеп кайтасы килгән вакытлар буламы? Яшәргә вакытта андый омтылышлар бар иде. Аннан соң менә хәзер дә кай вакытта уйлап куям, лаеклы ялга чыккач кайтып булыр микән, юк микән дип. Әмма беләсезме, Урал җиренә тамыр биректе. Тамыр биректе минем анда балаларым, минем анда анакларым. Һәм инде ничектер гомер буе яшәгән дуслар, татарлар. Һәм мин әлегә бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Ходай Тәгалә ничек куша. Менә Аллаһ кушмыйча бер нәрсә дә килеп чыкмый. Миңа иманым камил. Әлегә мин андагы татарларга файда китерәсем килә. Мин әлегә көчемдә, мин әлегә анда яшәячәкмен, һәм мин әлегә көчемдә чакта андагы татарларны һаман да хезмәт итәчәкмен үземнең андагы халкыма. Фәвия, менә май айы синең юбилей ае. Хатын кызын яшен сорамыйлар диләр, без әйтеп тормыйк. Ләкин шактый гомер узылган, шактый эш эшләнгән. Менә Фәвия Сафиуллина үзенең узган юлыннан, башкарган эшләренә канәгать микән? Бер көнне безнең яңа рәис, Конгресс татарның яңа рәисе сайланды бит инде. Сорый миннән,
Сиңа ничә яшь була сонда? Мин әйттем инде, ты не тянешь, ты. Мен әйтәм, багаж тянет. Мин сезгә әйтәсе килә, олыгаю ул олыгаярга язсын инде. Картаясы килми билгеле, әмма ул озак яшәүнең альтернативасы дип әйтәсе килә инде, белмәйме. Канәгатьме, юкмы дигәннән, мин үземнең тормышымнан канәгать. Мин бер нәрсәгә дә үкенмим. Мин бәхетле гаиләм белән, балаларым белән, аныкларым белән, мин бәхетле эшем белән, мин бәхетле халкым белән. Мин халкыма хезмәт итүем белән бәхетле. Мин ниндидер тормыш вакытында төрле чорлар булды. Ник китмисең син бу эштән? Әнә анда сиңа шундый, мин бит инде ике төрле югары белемем бар. Чакырган бик теге выгодный дип әйтик инде, шундый җирләргә чакырган кешеләр булды. Мин татар булып яшәүдән, татар булып эшләүдән башка эшне күз алдыма китерә алмыйм. Күп вакытта мине сорыйлар урыс дусларым, кем ты работаешь дип. Мин нәрсә дип әйтәлмисең. Нәрсә дип әйтергә белмичә, татаркой работаю дип әйтәдерем. Ну, гомумән вакытта беләсезме, элегрәк урыслар безгә фу татарин дип караса, хәзер о татар дип карыйлар. Менә бу эшебезнең нәтиҗәсе, мин чит төбәктә, чит милләтләр арасында кайнап яшәгән кеше буларак әйтәсе килә, безнең татарларны чит итмиләр. Гомумән алганда һәрбер халык безгә хөрмәт белән карый, без дә аларга хөрмәт белән карыйк. Мин шул хәтле күп дусларым бар башка милләт вәкилләреннән, шуңа күрә чын ышаныч белән шуны әйтәсем килә. Төрле милләт кешеләре дә, алар да кеше, алар да безнең шикелле үк үзләрен сакларга тырышалар. Шуңа күрә без алар арасында югалмаган, без бергә, без бердәм. Шушы безнең тапшыруны караучы барлык милләттәшләр, барлык татарлар исеменнән сине юбилеең белән котлыйбыз. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Һәм булган гомерең бәрәкәтле булсын. Балаларың, оныкларың бары тик шатлык кына китереп яшәсеннәр. Без сине Казанда күрергә, синең белән Казанда очрашырга бик шат. Рәхмәт. Мен шуны гына өстәп әйтәсе килә, бик зур рәхмәт яхшы теләкләрегезгә. Өстәп әйтәсем килә. Хатын-кызның яшен сорамыйлар дисез әйме? Безнең хәзер шушында яшь, иң бәхетле яшь, иң матур чак. Артыбызда зур багаж, тәҗрибә, алдыбызда киң юллар. Шуңа күрә барыбыз да исән булыйк. Амин. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы. Свердловск өлкәсеннән килгән милләттәшебез, Татарстан Республикасының Уралдагы даими вәкиле урынбасары, Урал татарлары конгрессы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, гомумән татар кызы Фәвия Әхтәм кызы Сафиуллина булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенге сезнең белән саубуллашам.